Хәерле кич, сез Мөслим телевидениесе тапшыруларын карыйсыз. Эфирда бездә кунакта сәхифәсе. Бүгенге сөйләшүебез иминлек хакында булыр. Кунагыбыз район башлыгы Рамил Муллин. Хәерле кич, Рамил Хәмзович. Хәерле кич. Рамил Хәмзович, ковид-19 коронавирусын йоктыручылар саны көннән-көн арта. Татарстанда гына да көн саен 50 ләп очрак теркәлә һәм, әлбәттә инде, Татарстанда күпмедер чикләүләр дә кертелде. Битлек режимы дәвам итә һәм массакүләм чаралар туктатылды. Шулай да авыручылар саны арта. Менә әлеге вәзгыятькә һәм, гомумән, райондагы ситуациягә нинди бәя бирәсез? Әйе, чыннан да, бу безнең өчен инде бер зур сынау килде. Быел безнең өчен ул язгы сезоннан башланды инде, хәтерләсәгез. Әле без аны яз вакытта бик артык игътибар да биргәнбез, бирмәгәнбездер, чөнки без әле аның белән төп күрешмәдек, танымадык, белмәдек, кайвакытта елмаеп та карадык. Ләкин ни кызганыч, менә бүген дөньякүләм ситуацияне карасак та, 2 миллионнан артык кеше бүген инде то есть Россиядә гына инде 2 миллионга якын кеше уже бүген авырый. 30 меңнән артык кеше вафат булган. Дөнья күләм инде саннар тагын да күбрәгрәк. Чыннан да инде бу безгә әйтеп тора, чыннан да бу инфекция бар. Бу инфекциянең, әйтик, проблемалары да бар. Һәм чыннан да бу проблемалар белән без үзебез дә шушы җирлектә бермә-бер бәрештек дип әйтергә була. Районга килгәндә, Бу проблема кискенләште. Күбрәк тә без аны шушы көзге сезонда тыйдык. Әле без яз көне бик алай ук аңа игътибар әйткәнемчә бирмәсәк тә, ләкин инде авырулар саны арта башлады. Җәй дәверендә үсте ул. Инде менә көз дәверендә тагын да тагын да арту бермә-бер күзәтелә, бермә-бер күзәтелеп тора. Бер генә саннарны әйтәсем килә, менә без инде ел саен 200, 230 чамасы 18 нче елларны, 19 нчы елларны 200, 230 пневмония теркәсәк, быел менә шушы әле октябрь ае белән, әле ноябрь моңа кермәгән, 730 дан артып китте инде. Бу күрсәтеп тора, шушы авыруның инде ул, әйтик, шушы авыр күренеше, чөнки кемдер инде урта хәлдә авырый, Кемдер инде авыррак авырый, һәм инде кемдер җиңел үткәрә. Ләкин нәрсә генә булса да, менә бу 734 пневмония, әйтик, үпкә чире, үпкәдәге шушы пневмония авыру, ул инде официаль рәвештә теркәлгән. Бу безнең саннар. Шуңа күрә, чыннан да, бүгенге, әйтик, хәлебез бик җиңел мәсьәлә түгел, бик җиңел мәсьәлә түгел. Шуңа инде максималь рәвештә, әйтик, саклану чаралары, башка төрле чараларны күздә тотып инде без бу эшне теге бик каты контрольдә тота алмасак та, ләкин инде бүгенге хәлдә ситуациядән чыгу юлларын эзлибез. Менә безнең пневмониядән, шул ук авырудан иң күп зыян күрүчеләр, мөгаен, табиблардыр, алар көн саен авырулар белән очраша һәм, әлбәттә инде, алар дәваларга һәм беренче ярдәм күрсәтергә тиеш. Шул ук вакытта үзләре арасында да чирләүчеләр күп дип ишеттек. Беләсезме, ул вирус дигәч, ул бит инде исемләп җөрми. Ул безнең һәрберебезнең арасында, һәрберебезнең арасында вирусный, әйтик, инфекция булсынмы или бактериальный инфекция булсынмы, аңа бүген көрәшү бик авыр. Менә төрле саклану чаралары тәкъдим ителсә дә, алар инде, әлбәттә, аны бүген кулланырга кирәк. Ләкин нәрсә генә булса да, бүген аннан берәү дә, мәсәлән, гарантия бирә алмый. Әлбәттә, беренче чиратта авырыйлар инде кем кеше белән мөгаләмәдә. Әйтик, бүген табиблар булсынмы ул, укытучылар булсынмы ул, или халыкка хезмәт итә торган структуралар булсынмы, төп кайда бүген кеше белән мөнәсәбәт, аралашу күп, мәдәният хезмәткәрләре булсын, башка төрле әйтик, халык белән эшли торган структура булсын, алар беренче чиратта. Ә инде иң күбе дип әйтик, һәм иң беренче чиратта алар кемнәр шушы авыруларны каршы ала, әлбәттә, безнең табиблар. Шуңа күрә бүген чыннан да халык инде авыру сәбәпле берсе дә шифаханәгә барырга тырыша, табибка күренергә тырыша, чөнки чыннан да бүген инде Аллаһның бер зур нигъмәте ул безгә бирелгән тормыш. Һәм инде без шул тормыш өчен инде көрәшәбез, тормыш алып барабыз, яшибез. Шуңа күрә безнең инде халык мөрәҗәгатьтә шушы шифаханә хезмәткәрләренә, табибларга дип әйтәбез. Чыннан да бүген табибларыбызның да инде, аларга инде Аллаһ ярдәм бирсен, алар арасында авырулар да бар. Менә бүген нәрсәкәй тагын күзгә салына, әле көнгә, менә бүген үзебезнең шифаханәдә 20-30 га якын кешебез ята. Шуның 25-е урта хәлдә дип әйтик инде, урта хәлдә, җидесе шушы кислород белән инде сулыйлар дип әйтик инде. Бу инде үзе сулый алмый, махсус ярдәм кирәк дигән сүз. Әле без бик күп кенә авыруларны җибәрергә тырышабыз Чаллыга, шушы инде дәүләт тарафыннан әзерләнгән ковидный госпитальләр дибез инде, шунда җибәрергә тырышабыз, чөнки анда инде махсус табиблар, махсус дәвалау, шуңа күрә, ну, ләкин анда да бүген урын җитмәү сәбәпле или башка төрле чаралар сәбәпле, авыруларны үзебезгә дә калдырырга туры килә. Шуңа мин нәрсә әйтәсем килә? Бүген, әлбәттә, безгә шуны аңларга кирәк, табиблар да кеше. Булды бер вакыт ярты табибларыбыз авырып китте. Менә без дә бүген табибларның саны, әйтик, штатына караганда 97% бүген безнең. Андый районнар республикада бик аз. Әле алар да бүген авыру сәбәпле без бүген тиешле рәвешле кешегә ярдәм бирә алмыйбыз, җитешә алмыйбыз. Шуңа, әлбәттә, кеше авыргач инде табибка бара, ләкин табиб та кеше. Бүген мин беләм, табиблар, мәсәлән, шул ук баш врач булсынмы, Рамил Асгарович булсынмы, үзе бүген фильтрда утыра, терапевтларыбыз булсынмы, алар барсы да бүген утырып, биш, дүрт, өч, дүрткә хәтлек эшләми, өчкә хәтлек эшләми, азакынча авыруга хәтлек бишкә, алтыга, җидегә хәтлек тә кайвакытта табиб авыруларны кабул итәләр. Шуңа безгә иң беренче чиратта сабыр булырга кирәк. Ха. Аңларга кирәк, бүген аларны хөрмәт итәргә кирәк, аларга тавыш күтәрергә кирәкми. Шуңа күрә менә кайвакытта күңелсез күренешләр бар, тик шушы кергән җирдә һәрбер кешенең керәсе килә. Без аңлыйм. Сәламәтлек зур нигъмәт, ләкин табиблар шулай ук кешеләр. Алар инде үзләренчә, булдыра алганча һәрбер кешегә инде мөмкин кадәр ярдәмен бирәләр. Менә без бүген, әйткәнемчә, шушы табибларыбызны, укытучыларыбызны, халык белән эшләгән кешеләрне хөрмәт итәргә тиеш. Чөнки әгәр дә алар бүген кайтып китәләр икән өйләренә, мин авырыйм дип, яисә авырмыйм дип, яисә эшләмим дип, бетте, без үзебез белән үзебез калабыз. Менә бер күренеш, мин аны тәкъдим итәм, ютубта бар ул. Кытайда шушы коронавирусны, ковидный госпитальдә эшләгән табибларны кайтканда шәһәр кешеләре каршы ала. Аны күрсәң, аны күз яшьсез карап булмый. Аны кайберләре сәҗдә кыла. Әлбәттә, сәҗдә кылырга мин сорамыйм табибларга, ул инде Аллаһка сәҗдә кылырга кирәк. Ләкин без рәхмәтле булырга тиеш. Адәм баласы рәхмәтле булырга тиеш. Менә алар кулларын күтәреп торып, менә башларын иеп торалар. Алар менә аны күрергә кирәк. Күрергә кирәк, чөнки рәхмәтле булмасаң, рәхмәтне алып булмый. Ул, әйткәнемчә, Аллаһның бер рәхмәтен без инде өмет итеп яшәргә тиеш, ләкин бүген без, әйткәнемчә, менә бу халык белән эшләүчеләргә беренче чиратта рәхмәтле булырга тиеш. Шуңа күрә мин инде хөрмәтле райондашларга да әйтәсем килә, сабыр булыйк. Зур рәхмәт әйтәсем килә, чыннан да безнең менә бу табибларга инде Алла Тәгалә исәнлек бирсен. Ни кызганыч, менә үзебезнең кардәшебез Гасәнне дә югалттык. Бүген инде официаль рәвештә шушы ковид сәбәпле вафат булуы аның исбатланды. Шуңа күрә, әлбәттә, менә нишләтәсең, тормыш булгач шулай. Шуңа күрә табиб та кеше, шуңа без аларга хөрмәтле булып, рәхмәтле булып, инде без шушы вазгыятьне, шушы авыруны бергә инде безгә үтәргә насыйп булсын. Рамил Хамзович, менә шул ук хастаханәдә дару препаратлары, махсус аппаратлар, ИВЛ аппаратлары, мәсәлән, җитәрлекме? Бүген кайбер даруханәләрдә дару да юк дип ишетелә. Менә без бит инде кайвакытта үзебезгә үзебез проблема төзибез, үзебезгә үзебез это. Менә чыннан да кеше авырый башлагач, хәзер инде менә Казаннарда, зур шәһәрләрдә, шулай ук бездә дә инде күренә башлады, кеше масса рәвештә даруларны ала башлады. Әйтик, ясалма рәвештә без дефицит төзедек. Әй, үзебезгә үзебез. Кемгәдер ул бүген дару кирәк, аны даруын таба алмый. Кемгәдер ул кирәкми, ул аның полкасында ята. Шуңа күрә менә кеше бүген ни кызганыч, без бик шундый барыбыз да эгоистка әйләнеп беттек, барыбыз да үзебез турында гына уйлыйбыз, ләкин җәмгыять булып яшибез икән, без без җәмгыять кануннары белән яшәргә тиеш. Әгәр дә без чыннан да беребез турында беребез кайгыртмасак, беребез беребез турында уйламасак, аңа яхшы мөгаләмәдә булмасак, ул бит ниндидер махсус эш кенә түгел. Әгәр сиңа бүген дару кирәк микән, нигә аны алырга кирәк? Инде Алла Тәгалә насыйп итер, син, Алла сакласын, инде авырып китәсең, ул вакытта сиңа теге тиешле даруны икенче кеше алмас. Ә без менә шушы ашыгып, кабаланып, менә шушындый махсус рәвештә дефицит төзеп, бүген инде авыруларга зыян ясыйбыз. Дәүләт тарафыннан, дәүләт тарафыннан белгәнебезчә инде, чыннан да, менә әле кичәнәк кенә мәгълүматларны карап утырдым. Бүген дәүләтебез, Рәсәй дәүләте 500 миллиард сумнан артык инде ярдәм күрсәткән регионнарга. Бу төрле дару булсынмы, төрле, әйтик, препаратлар булсынмы. Хәзер инде менә махсус тагын, әйтик, күрсәтмәләр бирелде. Амбулатор рәвештә бу өйдә дәваланучыларга да бушка препарат бирергә. Ләкин бүгенге безнең индустрия, әйтик, шушы дару җитештерү фабриклары, алар аны җитешәлми эшләп бетерергә, җитешә белми. Шуңа күрә аларның дарулары булыр. Әгәр дә чыннан да без менә бу даруларны кирәк-кирәкмәскә алмасак, ул проблема булмас. Чыннан да бүген больницада азрак проблема бар, юк түгел дип әйтеп булмый аны. Шуңа күрә аны ул теге Мөслим больницасында түгел, ул бүген Бүген Чаллыда да, Казанда да, дәүләт күләмдә, менә белгәнебезчә инде безнең Россия күләм күбрәк олы шәһәрләрдә проблема, мәсәлән, Мәскәү, Санкт-Петербург. Әле Татарстан безнең инде Рәсәй күләм иң түбән күрсәткечләрнең берсе үсеш буенча. Андый проблема бар. Шуңа инде дәүләт җитәкчелеге моның турында уйлый. Менә хәтерләсәгез, яз көне әле безнең битлекләр дә җитми иде, башка әйберләр дә җитми. Әкрен-әкрен генә инде бу, чөнки бу бу проблема бит әйтик, бер Мөслимгә генә төшмәде, Татарстанга гына төшмәде, бу дөнья күләм төште бу. Шуңа күрә теге дөнья моңа әзер түгел иде. Дөнья моңа әзер түгел. Шуңа күрә әкрен генә әкрен генә ситуация үзгәреп килә. Әле менә мин чыннан да зур рәхмәт әйтәсем килә. Әле менә безнең әйтик шул әйтик кислородный концентраторлар дибез теге менә кешегә авыру вакытында аның хәлен җиңеләйтергә кислород бирә кирәк. Әле безнең андый аппаратлар юк. Менә рәхмәт Август Мөслим компаниясе безгә ике кислород аппараты бүләк итте. Инде Аллаһ алардан разый булсын. Әле кичәнәк кенә безнең менә Агромастер компаниясе Илгиз Исламов тоже ике кислородный концентраторга түләп куеп, шушы көннәрдә кайтырга тиеш ул кислородлар. Шуңа күрә бүген кислород белән проблема уңай хәл ителде. Рәхмәт аларга, Аллаһ разый булсын. Инде бер үзләре авырмасыннар, эшләгән эшләренең бәрәкәте булсын. Шуңа күрә ихлас күңелдән мин аңа рәхмәтле. Махсус дарулар табарга тырышабыз, азрак проблемалар бар. Шуңа мин нәрсә әйтәсем килә? Ул мәсьәлә хәл ителер. Безгә беренче чиратта әйткәнемчә инде менә азрак сабыр булырга кирәк. Аннан соң мин менә мөрәҗәгать итәм, кирәк-кирәкмәскә дә дару алмаска. Әгәр дә чыннан да инде менә безнең эшмәкәрләр бар или кемне дә махсус ярдәм итәсе. Бүген больницада кайвакытта термометр да җитми. Термометр да җитми, шуңа күрә әгәр дә кемнеңдер өендә икәү-өчәү бар икән, бәлки, бәлки алып килергә кирәктер. Чөнки менә без бер әйберне аңларга тиеш, менә шул мисал китерәсем килә, Америкада бер елны, хәтерләмим, бер 5-7 ел элек кар басты. Кар басты и бөтен штатлар туктады анда. Бөтен кеше көрәк күтәреп чыкты. Анда көтеп ятмадылар, дәүләт чыгар, җыештырыр, нитәр, һәрберсе чыкты. Менә безгә дә аңларга кирәк. Әгәр дә илгә төшкән афәт икән бу, бу бит шәхси кешегә төшкән генә афәт түгел, бу илгә төшкән афәт бу. Әгәр дә шушы җирлеккә төшкән афәт, монда һәрбер кеше үз өлешен кертергә тиеш. Кемгәдер, әйтик, беренче чиратта саклану чарасы буларак теге әйтик инде. Икенчедән, бер мөгаләмә безне бер-беребез белән арада мөгаләмәне уңай якка үзгәртергә. Табиб белән сөйләшәбезме, укытучы белән сөйләшәбезме, кеше белән сөйләшәбез, рәхмәтле булырга кирәк. Бүген менә шул администрациянең яртысы авырый. Без бүген менә мин үзем хезмәткәшләрем авырый бүген. Башка төрле социальный защита дип, башка төрле структуралар. Менә бүген картлар йортында эшләүче, әйтик, өлкәннәр биналар, алар бикләнеп ике атна буена эшлиләр. Алар өенә дә кайта алмый. Аларның ирләре, балалары бар, аларны карарга кирәк. Ләкин алар бүген шушы өлкән яшьтәге кешеләр авырмасын дип, өйләргә дә кайтмыйча эшлиләр. Аларга бүген без рәхмәтле булырга тиеш. Алар, алар геройлар, алар бүгенге көнге геройлар. Шуңа күрә менә мин нәрсә әйтәсем килә, чыннан да без менә бүген күбрәк менә шушы мәсьәләләргә нитәргә кирәк. Әгәр дә синең ярдәмең бар икән, син кил дә ярдәм ит. Син анда бүген главврачны сүкмә, нигә мине кабул итмисең дип, или табибны сүкмә, кирәкми. Син әйт, минем нинди ярдәмем бар. Шуңа күрә менә безнең инде теге барыбер шушы мәсьәләдә без һәрберебез үз өлешебезне кертә алсак, ул вакытта Алла Тәгалә җирлеккә бәрәкәт бирә. Бу бит инде бер сынау. Менә бүген, әлбәттә, без уйларга тиеш үзебезнең гөнаһларыбыз турында, үзебезнең гамәлләребез турында уйларга тиеш. Ул бит инде Аллаһ Субханаһу Тәгалә тарафыннан килгән бер зур сынау безгә. Сынау. Алла Тәгалә үз бәндәләрен юкка гына сынамый. Азрак кына кайтыйк әле. Чыннан да бүгенге тормышыбызны карасак, яшәү рәвешебезне карасак, әлхәмдүлилләһ, бүген бит инде без нигъмәттә яшибез. Шуңа күрә бүген мин әйтәсем килә, күбрәк менә шушы мәсьәләләрне уңай якка үзгәртсәк, үзебезнең өлешебезне кертсәк, һәрберебез белән мөгаләмә уңай булса, әлбәттә, мин уйлыйм, бу афәттән без котылырбыз дип уйлыйм. Рамил Хәмзович, менә шул ук вакытта бүген хастаханәдә әле гриппка каршы вакцинация ясау дәвам итә дип беләбез. Күп кеше аны нигәдер ясатырга теләми, каршы. Менә сез үзегез бу вакцинациягә карата табиб буларак нинди фикердә? Монда инде киңрәк алырга кирәктер. Мәсәлән, шул ковидка караганда да һәм инде вакцинага караганда. Бүген, беләсезме, менә бар галимнәр. Без инде гади халык дип әйтик инде, без инде күп вакытта теге фәнни яктан безне карамыйбыз. Ләкин бүген булды вакыт, Халык чирләде оспадан, халык чирләде башка төрле авырулардан. Һәм аларны әкрен-әкрен генә, әкрен-әкрен генә шушы вакцинацияләр белән инде киметеп, бүген аның без зыянын тимибез. Безнең ишеткән дә юк бүген күп кенә чирләрне әле 50, 70, 80 ел массакүләм рәвештә кеше теге берләп түгел, ә унлап, йөзләп, меңләп үлгән чирләрнең бүген без аның, без аны белмибез дә. Аны шушы вакцинация җиңде. Әйтик инде, Аллаһтан бер рәхмәте, вакцинация сәбәпле без аның шушы ниен, әйтик, киметелде дип әйтик, вариациясе киметелде. Менә гриппка да каршы, әгәр дә бүген вакцинация, вакцина уйлап чыгарылып, бүген аңа табиблар әйтә икән, аны кулланырга кирәк, әлбәттә, аны кулланырга кирәктер. Кулланырга кирәк. Әлбәттә, махсус ниндидер кай кемгәдер килешмәскә мөмкин да, мәсәлән, аерым махсус авырулар бар инде, аларга вакцина туры килмәс. Ә менә әйтик, гади кеше, гади рәвештә яшәп йөргән кешегә, әгәр дә бүген аны табиблар һәм галимнәр әйтә икән, моның файдасы бар дип, әлбәттә, кулланырга кирәк. Әлбәттә, кулланырга кирәк. Ул бит инде бүген ниндидер мәҗбүри әйбер түгел. Бүген дәүләт, дәүләт, менә мәсәлән, безнең, мин ялгышмасам, 11 меңнән артык вакцина безгә план итеп куелган, 6 меңе инде аның кайткан, 5 меңе вакцинация үткән. 5000 вакцинация үткән, ләкин тагын бер 6000 чамасы кешене безгә вакцинация итә. Ни өчен? Мәсәлән, ул грипп бит. Менә хәтерләсәгез, укыгасагыз мәгълүматларда, испанка дигән чир булган. Шушы грипп белән бәйле дип бәйләләр инде аны. 100 миллионга якын кеше үлгән. Ул инде теге гасырның башында. Шул грипп бит инде ул, әллә нәрсә түгел. Аның бүгенге коронавируста шул бит инде модификация, вариация, только вирусная инфекция инде ул. Грипп дигән сүз бит инде ул бик киң мәгълүмат, ул бит инде менә бу төрле-төрле вариацияләр булган вирус инфекция дип әйтәбез инде без аны. Шуңа күрә, әгәр дә бүген тәкъдим ителгән вакциналарның галимнәр әйтә икән, файдасы бар дип, әлбәттә, аны кулланырга кирәк. Әгәр дә бүген шушы, әйтик, ковид бәйле булган саклану чараларын тәкъдим иткән, аны кулланырга кирәк. Бүген әгәр әйтәләр икән, метр ярым аралашмаска, метр ярымнан якынаймаска, кирәк-кирәкмәскә, массакүләм чараларны там киметергә, бүген аңа там кафеларны, башкаларны эшләнлеген киметергә, аңа бүген теге артык борчылып, Артык теге тавыш күтәрә кирәкми. Бүген без моны кабул итәргә тиеш, чөнки бөтен булган чаралар, әйтик, безнең Роспотребнадзор тәкъдимнәре, әйтик, табибларыбызның тәкъдимнәре, алар бит ниндидер кешене ниндидер каядыр кертү белән бәйле түгел. Аны кайвакытта укыйсың, менә чипировать итәләр икән, тегеләй итәләр икән, болай итәләр икән. Кеше нәрсә генә уйлап чыгармый. Бүген максат дәүләтне саклап калу. Иминлекне тәэмин итү. Бүген берәү дә аның турында уйламый. Менә әле шулай кичәне генә карап утырам. Уже бүгенге экономикага ущерб 4 миллиард триллион чамасы, 4 триллион чамасы бүген ущерб дип баралар. Әле бу предварительный расчет кына. Әле моның тагын ничек күпме моның ни зыяны булыр, моны берәү дә белми. Берәү дә белми. Ярый, Аллага шөкер, безнең инде авыл хуҗалыгы бәйле район булгач, без аны сизмәдек. Ләкин шәһәрләрдә бит өчәр айга заводлар ябылды. Кеше эшсез калды, өйдә торды. Ул без ул бәлане әйттек. Менә бүген, мәсәлән, күп кенә дәүләтләрдә, чит илләрдә уже локдаун бара. То есть полностью әйтик, заводлар туктатылды, хәрәкәт туктатылды, кеше өйдә ята. Ул бит җиңел түгел. Ярый безнең Аллага шөкер, бүген теләсәк урамга чыга алабыз, теләсәк Ык буена бара алабыз, йөри алабыз әле, менә кичәне дә кич йөри алабыз. Әлхәмдүлилләһ, моңа без шөкер кылырга тиеш. Ләкин бүген безгә ничек кенә булса да, шушы җирнең үсешен туктатырга кирәк. Бүген без әйтмим теге беребез дә авырмас дип исән калыр. Ул барыбер кемдер авыру вариация төрле рәвештә аны авырыр. Ләкин бүген иң мөһиме үзебезнең шифаханәләребезгә, табибларга нагрузканы арттырмаска. То есть без барыбер әкрен-әкрен генә инде ул үзебез аркылы ул вирусны үткәрәбез. Ләкин әкрен булгач, аның тегендә дә әкренрәк була ул. Ул хәтлек авыр булмый. Менә бер генә мизгел уйлап карыйк, бүген 30 түгел, ә 60 или 100 кеше килеп керсә больницага. Безнең мөмкинлек юк аны бүген ул хәтлек кешене дәваларга. Аны Чаллыда бүген аңа мөмкинлеге юк. Казанда да мөмкинлекләр юк бүгенге көндә. Да, рәхмәт дәүләт җитәкчелегенә, менә 100 көн эчендә Казанда ковидный госпиталь төзелде, инфекционный больница төзелде. Аны бит әйтү генә җиңел. Дүрт этажлы, анда круглый сутки эшләделәр төзүчеләр. Шуңа күрә бу теге җиңел мәсьәлә түгел. Безгә моңа бүген, безгә әйткәнемчә, менә бу саклану чараларын беренче чиратта үзең өчен генә түгел, әйткәнемчә, менә бу дөньяви вазгыятькә, җәмгыяви вазгыятькә карап, без кеше турында уйларга тиеш. Үзебез өчен генә түгел, ә кеше турында уйлап, күршем турында уйлап, әнием, әтием, балам, туганым, дусларым, менә шушыларны уйлап, безгә инде максималь рәвештә шушы саклану чараларын карарга кирәк. Вакцинация булсынмы ул, битлек булсынмы ул, яисә дезинфекция кулларынымы, битләренеме, кулыңны юу булсынмы, башкасы булсынмы. Шуңа күрә без күбрәк бу мәсьәләләргә игътибарыбызны мөгаен арттырырга кирәктер дип уйлыйм мин. Ә сез үзегез авырудан ничек сакланасыз, Рамил Хазович? Ну, әйткәнемчә инде, теге аның ниндидер махсус чарасы юк. Беренче чиратта, мәсәлән, менә минем фикерем, әлбәттә, без сәламәт тормыш алып барырга тиеш. Әлхәмдүлилләһ, бүген сәламәт тормыш алып барырга шул ук Мөслимебездә бөтен мөмкинлек бар. Спорт заллар булсынмы, бүген, әйтик, бассейннар булсынмы, урамда йөрү булсынмы, башка төрле махсус чаралар булсынмы, яшелчә ашау булсын, башкасы булсын. Алар бүген карасаң, әлхәмдүлилләһ, безнең тормыш шул хәтле күркәм. Менә мин инде бу арада гел теге шәһәргә йөргәч, нигә йөргәч, теге тагын Мөслимебезгә кайткан саен сокланып, хисләнеп йөрим. Әлхәмдүлилләһ, бүген әле менә мин кичән тә кич иптәшем белән йөреп кайттым. Урамда, әлбәттә, кеше әз, ни кызганыч, ләкин зур нигъмәт бит инде бу. Шуңа күрә саклану чарасы ул инде теге табигый. сәламәт тормыш алып барсак, яхшы сәламәт ризык ашасак, әйтик, харамнардан саклансак, этот, спорт белән шөгыльләнсәк, этот, саклану чараларын, әйтик, битлек булсынмы, маскамы или кеше күп булган җирдә азрак саклану чараларын карасак, витаминнарны эчсәк, этот, мин уйлыйм, әлбәттә, без инде бу чирне дә авырсак та җиңел рәвештә үткәрербез дип уйлыйм. Чөнки нәрсә генә булса да, кешенең инде эчке Аллаһның рәхмәте белән бирелгән иммунитет дигән бер зур нигъмәте бар. Шуңа күрә без ул иммунитетны ныгытырга тиеш, булдырырга тиеш һәм инде аны без сакларга тиеш һәм инде сәламәт тормышны алып барырга тиеш. Шул вакытта гына без инде, әлхәмдүлилләһ, менә бу афәтне җиңәрбез дип уйлыйм мин. Без менә чикләүләр кертелде дидек, шул ук вакытта өлкәннәргә һәм аерым кешеләргә мөрәҗәгать ясамыйбызмы? Чөнки өлкәннәргә беренче чиратта авыру яный диләр. Мин нәрсә әйтәсем килә, мин инде үземнең теге алдагы фикерләремдә әйттем инде. Монда, беләсезме, монда теге махсус, мәсәлән, өлкәннәр өйдә утырсын дип минем әйтәсем килми. Чөнки инде ул, мәсәлән, да, зур шәһәрләр өчен инде ул мөгаен кирәктер. Ләкин менә Мөслимгә килгәндә, үзебезнең авылларыбызга килгәндә, әлбәттә, өлкәннәр ни өчен өлкәннәр? Чөнки аларның бар иммунитет икенчерәк, алар инде уже өстәмә авырулар бар. Менә безнең даже бүген инде өлкәннәр китеп тора. Ни кызганыч, инде вафат булучыларыбыз да бар. Бүген пневмониядән китмәсә дә ул, ул аның белән чирли дә, аның үзенең йөрәк авыруы була, организм аңа түзәлми. Или сахарный диабет була, или давлениесе була һәм башка махсус тагын өстәмә чире сәбәпле ул кеше вафат булырга мөмкин. Инде әлбәттә, Аллаһның рәхмәте белән инде һәрбер кешенең үзенең тормышы язылган. Ләкин безнең саклану чарасы булырга тиеш. Шул өлкәннәргә дә, яшьләргә дә. Менә без бит әйтәбез, мәктәпләрдә фильтрлар керттек. Термометр. Иртән тордың, карадың температураңа. Ул бит инде махсус өлкәннәргә генә түгел, һәрбер кешегә карарга тиеш. Безнең беренче чиратта без авырыйбыз икән, бүген героизм түгел. Әле без менә элек тә авырсак та эшкә барган булабыз. Юк, бу бу катгый рәвештә тыела. Авырыйсың икән, өйдә бул. Үзең турында уйлама, кеше турында уйла. Чөнки син бүген вирус бәйле, белмим, грипп буламы ул, коронавирус буламы, башка төрле инфекция буламы, әгәр дә сиңа ул әйбер эләккән икән, син аны кешегә таратучы. Бу золым бу. Без золымнан сакланырга тиеш. Шуңа күрә мин инде беренче чиратта үзем менә өлкәннәребезгә дә, яшьләребезгә дә, урта яшьтәге кешеләргә әйтәбез, үзебезне саклыйк. Саклыйк, максималь рәвештә ничек булдыра алабыз, шушы әйберне эшлик. Бүген әйткәннәр икән, маска кияргә, киик маска. Әйткәннәр икән бүген саклану, башка төрле чараларны карарга, эшлик шуны. Бүген инде Аллага шөкер, аны галимнәр әйтә, аны теге бүген дөньяви яктан без аңа гыйлем ияләре түгел, без аны белмибез. Шуңа күрә бүген инде, әйтик, галимнәр, табиблар, махсус шушының белән шөгыльләнүче кешеләр шушы әйберләрне кулланыгыз дип әйтә икән, әлбәттә, без аны кулланырга тиештер. Шуңа күрә үзебезне саклыйк, имин булыйк, шушы иминлекне тәэмин итик, инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйк, шушы афәттән котылырга. Шуңа күрә бергә булырга кирәк, бердәм булырга кирәк, бер-беребезгә ярдәмле булырга кирәк, шәфкатьле булырга тиеш, рәхимле булырга тиеш безгә, безгә ягымлы булырга бер-беребез арасында мөгаләмәдә. Шуңа күрә тормыш болай да кыска. Ул кыска тормышны без хәерлесе белән яшәргә тиеш. Шуңа күрә менә шушыны онытмыйча, без инде бүген һәрберебезгә инде Аллаһ Тәгалә шифа бирсен, сабырлык бирсен, шушы зур афәттән инде безгә исән-имин котылып, җирлегебездә, Ватаныбызда, дәүләтебездә матур итеп барыбызга да яшәргә насыйп булсын. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, Рамил Хәмзович, сезгә сәламәтлек һәм җирлегебезгә, әлбәттә инде, иминлек телибез. Бездә кунакта район башлыгы Рамил Муллин булды. Исән-сау булыгыз, очрашканга кадәр.